Менә бәхетле аналар бер ни булмагандай ишек алды буйлап йөри. Яннарында бәтиләре дә бар. 2 кәҗәдән торган хуҗалык кинәт 5 тапкырга артты. Держим для себя. Гадәттә 2 бәти генә китерәләр иде безнең кәҗәләр, ә монда бер юлы 4-не, әле икесе дә бит ул. Аптырашта калдык. 5 ана, 3 ата кәҗә бәтиебез булды. Кәҗәләрне 6 ел элек асрый башлаганнар. Заненская тукымы күп сөт бирүләре белән дан тота. Йомшак холыклы бу кәҗәләргә сөенеп бетә алмый хуҗалар. Обычно по 2. Кәҗәләрне үзебез өчен тотабыз, сөте тәмле, аннан сыр да ясыйбыз. Сату өчен түгел, әмма сорап килгән кешегә бирәбез. Кәҗәләр азыкка да талымсыз, бәрәңге һәм яшелчә кабыкларына мөкибен, пешән, сулы яраталар. Әлегә кәҗә бәтиләре әниләре янында. Үсә төшкәч, аларга яңа хуҗалар эзлисе була. Мамадыш телевидениесе белән берлектә Соня Маҗанова, Яңа гасыр каналы. Яз яхшы хәбәрләр алып килә. Яңа гасыр каналында дөнья күргән җылы эзли җаннар фильмын кабат карарга телисезме? Күп санлы тамашачылар соравы буенча фильмның барлык серияләрен хәзер tnv.ru сайтында карарга була. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта TNV YouTube каналында карагыз.